Өстәмә белем бирү оешмаларында робототехника берләшмәләре көннән-көн күбрәк баланы үзенә тарта. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә үткәрелгән роборалли ярышларында үзләрен сынап карау, башкаларны күзәтү, тәҗрибә туплау максатыннан 11 районнан 49 укучы һәм җитәкчеләре катнашты. Саба районында 2014 елдан бирле без шөгыльләнәбез. Безнең балалар, Саба малайлар, егетләр инде, кызлары да, без кызлар да йөришеле кружокка. Монда килү ниндидер ярышта түгел безнең өчен, ә безгә дәштән менә күзәтчелек итү. Мөслим якларында, монда шаллар да бар, монда якын районнар килгән. Аларныкы ничегрәк микән? Бу ниндидер бер белем алу балаларга күзәтү, үзләренең робот белән чагыштыру, тәҗрибә алу максаты белән без монда килдек. Ярышта катнашучы укучылар робототехника берләшмәләренә икешәр ел йөриләр. Республика ярышларына бикләп киләләр һәм призлы урыннар яуларга омтылалар. Начал я заниматься робототехникой с 6 класса. Очень интересно собирать роботов, разбирать, собирать новых. В этом году у нас конкурс называется «Робо-ралли», где нужно построить определенного робота с хорошей проходимостью и пройти определенные препятствия на трассе. Ну и, соответственно, уж победить без этого никуда. Я занимаюсь в Центре детском творчестве. Вот сегодня приехал на соревнования по робо-ралли, чтобы занять первые места. Занимаюсь уже почти 3 года робототехникой, участвую в разных подобиях соревнованиях. У нас среди наших же участников, кандидатов на республиканские соревнования занял лучший результат. Тем самым меня позвали на сегодня робо-ралли квест. Робототехника уже икенче ел йөрим. Конкурсларга йөрергә яратам. Конкурска йөрер өчен анда роботны җыю белү, аны управлять итәргә, практик яктан сынап, аның төрле ялгышлыгын белеп, аңа өстәп, яңа баштан ясап. Шуннан соң бу мөслимдә аны сынап карап, аннары конкурска барабыз. Конкурста күпчелек вакытта җиңеп кайтабыз. Башка ярышлар белән чагыштырганда бүген катнашу форматы үзгә булып, роботларны билгеле бер полигонда йөри торган итеп ясаганнар. Бүгенге ярышта инде безнең 4 номинациядә ярыш үтте. Ярышның нәтиҗәсе буларак Арча районыннан беренче урыннарны яуладылар. Саба, Мөслим бар ниләргә дә катнашучыларга да ныгышады. Ярышның форматы икенче төрле булды. То есть монда инде ниләр катнашучылар роботларны ясадылар, определенный полигонда йөри торган иттереп. Командаларга ярышта катнашу турында сертификат һәм истәлек сувенирлары тапшырылды. Җиңүчеләр кубоклар, медальләр, дипломнар һәм призлар белән бүләкләнде. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.